Нинди максаттан чыгып монда җыелдыгыз бүген? Бүген 21 март. Нәкъ 20 ел илгәре бөтен Татарстан халкы үзен бәйсез суверен дәүләт дип тану өчен референдумда тавыш биргән иде. Ул референдумның бернинди законда бернинди нәрсәгә дә отменять итә алмый. Без инде хәзердә колониаль халык булгач, колониаль дәүләт булгачтан, біз шушы референдум белән шуңардан котылмакчы идек. Ләкин Россия һаман да аны танымый, һәм безнең Татарстанның җитәкчеләре, чөнки алар Мәскәү куйган, Мәскәү куллары, һәм алар шунда Мәскәү куллары булгач, Мәскәүчә ул референдумны халыкара аренага чыгартмадылар. Һәм халыкара танытырга, халыкара оешмаларда таныттыра алмадылар. Бу чараны кем оештырды бүген? Бөтен татар иҗтимагый үзәге менә шушы референдумны кичә без менә түгәрәк өстәл үткәрдек шушы турында, шул түгәрәк өстәлдә оештырган идек. Кичә шул турыда сүз булды. Шул референдумда катнашканнар, шул референдумны үткәрүчеләр анда чыгыш ясадылар. Һәм менә бүген инде без аны халыкка исләренә төшергә, бездә бит әле хукуклы халык булырга тиеш дигәнне искә төшергә чыктык. Ни өчен менә шушы чараны нәкъ менә Муса Җәлил һәйкәле янында уздырырга уйладыгыз? Biz шушы ирек майданында, чөнки монда президент аппараты монда ярак түгел утыра, монда халык килә, һәм шул бугауга алынган Муса Җәлил шикелле, безнең халыкта бугаулы хәзер үз иреген үз сүзендә әйтә алмыйча, ул менә хәзер бүген бер атна буена телевидениедән тыңлап барам, радио телевидение Татарстанның. Берсе, бер газет, бер журнал, бер телевидение, бер радио ул шул референдум турында әйтергә куркалар. Чөнки безнең Татмедиа дигән бер бугау утыра. Шунда зомбированный бер оешма. Ул шулар аларны ишеттермей, сөйләштермей. Әллә нинди чаралар белән билгеле бер нәтиҗәгә ирешеп булыр микән? Ничә уйлыйсыз? Тамчы таш ярады. Әзрәк җанында, тәнендә җаны булган кешеләр әзрәк үзләрен искә төшерергә тиешләр һәм шуңарга игътибар итәргә тиешләр дип уйлыйм. Ни өчен менә референдум уздырылды, ләкин нәтиҗәсе танылмады? Моның сәбәпләрен нидән күрәсез? Чөнки безнең Татарстан җитәкчеләре алар Мәскәү куйган һәм үзләренең материал якларын карап, референдум халыкның азатлыгы турында берничә дә уйламадылар. Һәм алар оныттылар, әгәр дә халык иректе булмаса, улар үзләренә дә шундый ук хәлдә калачаклар. Безнең Татарстан җитәкчеләре ул турыда берничә дә эшләмәде. Көтегез, без Татарстанча, без толерант, без төзәбез, безне үтереп кисләр дә без түзә торган халыктай. Толерантлык ул түземлек дигән сүз. Татар халкы түзә. Менә быел 460 ел тула Татарстанның, ягъни Казан һәм Сибир, Әстерхан ханлыкларын басып алганга 460 ел тула.